Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада татар солдатына бүләккә. Арчадан якташларны күрү минем өчен бик күңелле. Рәхәтләнеп тыңлап утырдым, аларга кушылып җырлап утырдым. Кариев театрының примусы Гөлнара Әбитовага 50. Алдагы елларда да узак шушы миссияны алып барырга насыйп булсын иде, иҗат итәргә насыйп булсын иде. Уйна гармон фестивале Башкортстанда. Безнең халкыбызның җәүһәрләрен уйнарга тырышып, халкыбызга ниндидер бәйрәм ясарга тырышып йөрибез. Аның таланты шиксез. Барлыгыбызның хәзер менә санап утырабыз без. Спектакльләргә музыка языла. Хәрби хезмәтне үтәү һәр ир-атның ил алдындагы бурычы. Татарстан егетләре бүген Россиянең төрле якларында сибелгән. Аларның бер өлеше Сарытау өлкәсе хәрби частендә хезмәт итә. Биредә Арча районы егетләре дә бар. Алар өчен Арча районы җитәкчелеге махсус чара әзерләде. Делегация белән егетләр янына килеп, татар милли ашлары бәйрәме оештырдылар. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Очрашу күңелле вакыйгадан башланды. Егетләргә әти-әниләреннән күчтәнешләр тапшырдылар. Милли бәйрәм оештырырга бар да әзер. Эшпишмак, гөбәдияләр, чәкчәк, Сарытау хәрби частендә татар милли ашларының хуш исе. Егетләрдә йорт ризыкларын сагынган сизелә. Без инде үзебезнең Арча һәм Әтнә районнары хакимияте исеменнән үзебезнең якташ егетләребезне Арча һәм Әтнә егетләребезне армия сафына алган егетләребезне хәлем белән вәкиллек һәм инде шушы чәстә без бүген киң националь татарстан күпчелек дигән проект белән сезгә бәйрәм чыгарды. Шул вакытта сезгә концерт номерлары белән әз генә булса да әти-әниләр җылысын дип үзебезнең җитәкчеләребезне сезнең өчен борчылганнарны сезнең өчен кайгыртканнарны тойсыннар өчен без бу ясыйбыз. Сезнең күрүгезгә чын күңелдән шат районнан нашим зурмак делегации белән килдек. Сәламәт килеш, матур килеш, чын тәртипле җегетләр булып кайтуыгызны көтеп калабыз. Арча һәм Әтнә районнары буенча 160-тан артык егет армия сафларында ди хәрби комиссар. 1 июль көнне килеп җиттем. Хәзер менә 3 ай үтеп бара инде. Әкренләп яшәбез. Барысы да әйбәт, ашаулар җитәрлек. Физикатан чыныктыралар көн саен иртә белән йөгерергә чыгып, анда физический упражнениялар эшлибез. Бүгенге бәйрәм миңа бик ошады. Мин шушы Арчадан якташларны күрү минем өчен бик күңелле, бик рәхәтләнеп тыңлап утырдым, аларга кушылып җырлап утырдым. Беренче тойгылар ул өйне сагыну. Әниләрнең, дусларның барысының да кадерен беләсең. Хәзер армия элеккегечә булмаса да егет кешегә бик кирәк. Тормышта кемнең үзенең урынын аңлар өчен һәм бөтен нәрсәнең хөрмәт итә башлыйсың инде. Зур рәхмәт әйтәсем килә безне зурлап килгәнегезгә. Бөтен солдатлар исеменнән. Рәис менә икеләнеп торучыларга, яшь егетләргә нинди киңәшен әйтәйин? Барырга, служить итәргә. Служить мичә булмый. Солдатлар кирәк. Бездә монда солдатлар әз. Хәрби частьта хәзер намаз бүлмәсендә булачак. Арчалылар үзләре белән Шамаил, Коръән һәм башка дини китаплар, намазлыклар, түбәтәйләр дә алып килгән. Егетләр яши торган казармада да булдылар. Яшәү шартлары белән барысы да канәгать. Мин хәрби комиссар буларак, инде бу егетләрне Рөстәм мәктәп яшеннән багып үстергән балалар бу минем. Алар киткәндә Алмаз абый рәхмәт дип киткәннәр, инде менә бүген иптәш подполковник сезгә рәхмәт дип әйтәләр. Инде ул армия тормышына керде дигәнне аңлата. 160-тан артык егетебез хәзер 45 яшьтә хезмәт итә. Һәрбер часть белән мин инде үзем, һәм инде менә үзебезнең хәрби комиссар белән берлектә командирлар белән переписка алып барабыз. Безнең һәр елны военно-полевой сборы оештырылып килә. Шул ук вакытта менә мәгариф оешмаларында ОВС класслары тулысынча җиһазландырылган. Һәм менә бу уртак бердәм эш ул үзенең җимешләрен бүген көндә бирә. Җегетләребез исән сау булсыннар, өйләренә таза сау килеш әти-әниләр янына, безнең янга
әйләнеп кайтсыннар иде. Очрашу Бөек Ватан сугышында хәлак булган батырлар рухына салынган һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамланды. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Сарытау. Аны Кәриев театрының примасы диләр. Көчле хатын-кызлар ролен оста башкаручы. Татарстанның ат казанган артисты Гөлнара Әбитова 50 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Иҗат гомеренең 28 елын Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында үткәрә ул. 60-тан артык роль башкарылган. Юбилей кичәсендә Гөлнара Әбитова уйнаган спектакльләрдән үзүкләр күрсәтелде. Театр артистлары иҗат иткән җырлар башкарылды. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Роль ул бала шикелле. Аны тудырасың, үстерәсең, шуның белән яшисең, ди Гөлнара Әбитова. Характерлы образларны, тискәре персонажларны яратып башкара. Ул менә үзе көчле шәхес буларак, аңарга менә көчле хатын-кызлар роле бик тә килешеп тора дип уйлыйм мин. Күптән түгел чыкты бит Любовь һәм Голуби инде ул урысча, татарча инде. Мәхәббәт күкәрченнәре, анда уйный бик үзенчәлекле ханымны, ул рольне Людмила Гурченко уйнаган иде, ләкин безнең Гөлнара нәзигрәк иттереп уйный ул рольне. Мәхәббәткә тансык хатынны уйный. Ләкин синең ул эгоист хатының мине аңламады. Хәтта аңларга да теләгән. Ул безнең гаҗәеп мәхәббәтебезне аңламады. Ул инде менә бу театрга 92 елны килдем дигән иде, мен 94-тә килдем. Үзенчәлекле шундый эшчән, эшкә мөкиббән китүче шундый артистка иде инде. Беренче рольләребездә аның белән булды минем Мәкер мәхәббәт дигән шилләрнең. Шунда без уйнадык геройларны. Мен Фердинандны, ул Луизаны. Фридрих Шиллерның Мәкер һәм мәхәббәттә Луиза иң яратып башкарган рольләреннән. Гомумән чит ил классикасын ярата. Шекспирның Король Лир әсәрендә Регана, Таҗи Гыйззәтнең Башмагында Сәрвәр, 60-тан артык роль, бер-берсен кабатламый торган образлар тудыра. Гөлнарада шундый бик кызыклы сыйфат бар, ул магнит кебек үзенә тартып тора, һәм шул магнитның дулкынларына эләксәң, һәр образда тормышка аша. Ул тыштан караганда ул Гөлнара менә шундый теге тәкәббер актриса кебек. Чынбарлыкта ул йомшак, ул шундый режиссер белән эшләргә ярата. Башта режиссерның кушканын эшли һәм аны үзенчә индивидуаль ниндидер бер теге формага салып, кызык образ тудыра. Ул режиссер актрисасы дип әйтәсем килә. Соңгы еллардагы премьера Зиннур Хөсниярның Ут чәчәге әсәрендә наркоман кызның әнисен уйный. Авыр роль үз күңеленнән чыгарып тамашачыга җиткерергә кирәк. Ана образы шактый катаулы килеп чыкты. Моны әйтеп, нинди актриса ничекләр итеп башкара икән дип шамаңа чыгып, кайгырып, борчылып, үлеп үтеп бирдем. Гөлнара, рәхмәт сиңа. Сиңа хәтта автор мин уйлаганга караганда да кичерәк итеп, моторрак итеп, тамашачыларга уйнап күрсәтте. Гөлнара белән бик күптәннән инде бергә эшлибез. Аның үзебезнең дә әле шундый бала чага вакытлар дисәң дә була, яшь вакытларда уйнаган рольләребез дә бар. Алар инде кайберләре онытылып та биткәндер инде. Шулай да хәзерге көндә дә бергә уйнаган образларыбыз бар. Күпме генә әсәрләрдә уйнарга туры килмәсен. Аның белән җиңел, ул теге партнер буларак уйнарга җиңел аның белән. Гөлнара бик ихлас күңелле, бик ярдәмчел, шәһәр кызы бит ул. Менә шушы шәһәр кызы булып, ул ниндидер бер интеллигент рольләрне уйнаганда да аның шлейф булып, менә шушы интеллигент анда инде ярылып ята. Гөлнараны менә күп кенә кешеләр, безнең коллегаларыбыз инде шундый бик тәкәббер, дип инде усал дип тә беләләр, женщина с характером дип тә әйтәләр аның турыда. Гөлнара бөтенләй икенче кеше. Гөлнара хәтле йомшак кеше. Менә дөньяда юк шикелле тоела. Тормышчан ул шундый
Оста хуҗабикә, әйбәт хуҗабикә. Гөлнараның аның өенә керсәң, аның чыгасың килми. Аның бер җирендә бер бөртек тузан булмас, чисталык, пөхтәлек. Зәвыклы ханым, нәзакәтле актриса, ягымлы кеше диләр аның турында хезмәттәшләре. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрының йөзек кашы ул. 28 елдан артык иҗат гомере биредә үткән. Театр ул минем бөтен дөньям, ул минем бөтен тормышым. Чөнки без шушында эшлибез, иҗат итәбез. Шушында ук мин үземнең тормыш иптәшемне, Ниязымны таптым. Шушы театрымда гына эшлисем килә, тугры эшлисем килә. Шушы театрымны яратам, шушы коллективымны яратам. Казан шәһәренең мәдәният өлкәсен үстерүгә зур өлеш кергәне һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Әбитова Гөлнара Әюп кызы Казан шәһәре башкарма комитеты мәдәният идарәсенең мактау грамотасы белән бүләкләнде. 50 яшь гомернең уртасы диләр. Гөлнара Әбитовага әле тагын озак еллар янып эшләвен, яңа масштаблы рольләр тудыруын телибез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Уйна гармон фестивале Башкортстанда. Үзебезнең халкыбызның җәүһәрләрен уйнарга тырышып, халкыбызга ниндидер бәйрәм ясарга тырышып йөрибез. Аның таланты шиксез. Барлыгыбызның хәзер менә санап утырабыз без. Спектакльләргә музыка язылган. Йөзләгән гармон тавышы. Башкортстанның Октябрьский шәһәре Төркмән авылында Уйна гармон фестивале узды. 20 ел дәвамында авыл күләмендә оештырылган әлеге чара быел зур музыкаль бәйрәм форматында үткәрелде. Проект Россия президенты гранты исәбенә Башкортстан татарларының милли мәдәни мөхтәрияте һәм Октябрьский шәһәре хакимияте белән берлектә әзерләнгән. Фестивальдә шулай ук Татарстаннан килгән гармончылар да катнашты. Күрше төбәктә яңгыраган гармон көйләрен үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да тыңлап кайтты. Моннан 20 ел элек Төркмән авылы гармончылары өйдән өйгә йөреп клубта очрашканнар. Еллар узган саен биредә яңгыраган моңлы гармон тавышы тирә-як авыл кешеләрен генә түгел, төбәкләрдән дә җәлеп итә. Биредә 100дән артык гармончы җыелды. 12 коллектив һәм 30га якын аерым башкаручы. Теләүчеләр күбрәк булса да, пандемия аркасында катнашучылар саны шикләнгән. Шулай да чараның географиясы киң. Бәйрәмнең төп геройлары Башкортстан һәм Татарстан гармончылары. Үзенә тартып тора торган безнең халкыбыз җәүһәре ул һәр вакытта да бүгенге көндә игътибар үзәгендә һәм бездә инде шушы гармон моңын үзебезнең халкыбызның җәүһәрләрен бүген дә сүндермәскә тырышып, шуны уйнарга тырышып, халкыбызга ниндидер бәйрәм ясарга тырышып йөрибез. Көн дәвамында узган чара бик масштаблы. Аның эчендә бәйрәмнең киләчәгенә багышланган конференция һәм дуслык паркында гармончылар аллеясы утырту. Быел президент грантына ия булды. Һәм шуның өчен дә без аның масштабларын киңәйтергә уйладык һәм республика күләм бәйрәмгә әйләнде. Әлбәттә, быелгы шартлар, эпидемиологик ситуация безнең ниятләргә берникадәр үзгәрешләр кертте. Шуңа біз бірне кадәр өлешен онлайн рәвештә, флешмоблар рәвешендә дә үткәрдек. Һәм әлеге бәйрәмнең данын социаль челтәрдә аша таратырга булдык. Илеш районыннан килгән Мирас төркеменә быел 30 ел тулган. Башта инде чисто инструменталь группа гына, хәзер вокалистлар өстәлде. Кайбер номерларыбызда биючеләр дә өстәлде инде. Хәзер ансамбль булай әйткәндә 20 кешедән 25 кешедән артык. Катнашучылар арасында фестивальнең киләчәге балалар. Стәретамак шәһәреннән килгән Иркен төркеменең репертуарында классик әсәрләрдән тыш эстрада җырлары да үз урынын алган. Балаларга да, олыларга да үрнәк алырдай милләттәшебез Туймазы районында яшәүче 94 яшьлек Җәмил Хәсәнов. Сугыш чыкканчы мин уже гармончыйм. 6 яшьтән гармон уйный башладым мин кызым. Мин заслуженный работник культуры. Бәйрәм гармончылар катнашлыгында флешмоб, гала-концерт, халык осталарының күргәзмә ярминкәсе, милли уеннар һәм ярышлар белән үрелеп барды.
Бик шатланып килдек, зур рәхмәт бүтән менә шундый катнашучыларга һәм халык җыры, халык көе, халык үзенең телендә, гореф-гадәтләрен дә менә шушы бергә уйнасак, онытмас дип ышанам. Оештыручылар Уйна гармун фестиваленең озын гомерле булуына өметләнеп кала. Октябрьский шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Алар икесе бер бөтен, аерылгысыз. Тормышта гына түгел, иҗатта да. Сүзебез Асия һәм Васим Әхмәтшиннар турында. Васим Әхмәтшин 300-дән артык җыр, татар театрлары куйган 50ләп спектакльгә язылган музыка авторы. Әле бу кайбер казанышлары гына, ул уйный белмәгән музыка кораллары да юктыр. Хатыны Асия Әхмәтшина күп кенә җырларын беренче булып башкаручы, бик моңлы җырчы. Шул ук вакытта оста оештыручы да. Хәзер барысында үз күзләрегез белән күрерсез. Сүз Гөлия Садыковага. Казанның Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт бинасыннан, ягъни инде ТНВ урнашкан бинадан без тагын Шамил Усманов урамы 30-нчы йорт адресы буенча килдек. Әлбәттә, монсы Казанда түгел, Чаллы шәһәрендә. Нәкъ менә шушы йортта музыкаль гаилә Асия һәм Васим Әхмәтшиннар яши. Ташлар басты безне. Менә шулайрак аларның фатирында Васим әфәнде көйне язып, музыканы куеп тора, Асия ханым аны халыкка тапшыра. Таш күзеннән җандай шәшрәп чыгып, әйтү ләззәт икән, biz исән. 300-дән артык җырга көйләр язган. Һәр җырымны иң элек хатыным Асия башкара, ди Васим Әхмәтшин. Зур сәхнәгә чыкканнары да байтак. Кайткан кышларым, кабат китмәгез. Ерак илләрдә иркен димәгез. Парлы ялгыз Асия Әхмәтшин Минзәлә районы кызы, Васим Әхмәтшин Сарман егете. Минзәләдән Сарманга кунакка килгән идем. Шунда танышып кавыштык, ди Асия Әхмәтшина. Бергә гомер итә башлауларына инде 50 ел. Икесе дә иҗади гаиләдә үскәннәр. Асия Әхмәтшина кичкенәдән җырлый, Алабуга мәдәни агарту училищесын тәмамлаган. Васим Әхмәтшинга килсәк, без Сарманның үзендә бердән-бер дип әйтим инде музыкаль гаилә идек. Әти скрипкада уйныйдыр, әни гитарада. Опа шулай ук гитарада, башка абыйлар инде, без инде 6 бала. Олы абыйыбыз инде Валерий Әхмәтшин кайткан чакта Сарман буйларына, ол шуның музыкаль авторы инде, ул композитор буларак. Икенче абыйыбыз инде Виктор домрыларда, безнең стенада бүтән уен кораллары эленеп торадыр инде. Мин ул вакытта колакларда уйнадым инде. Бүген Васим Әхмәтшинның уйный белмәгән музыка кораллары юк. Уйнап кына калмый, уен коралларын көйли, төзекләндерә дә әле ул. Мин төзәткән гармуннар, мин төзәтәчәк гармуннар булары. Васим Әхмәтшин Әлмәт музыка көллиятен, аннан Казан мәдәният институтын тәмамлаган. Хезмәт юлын Сарман балалар музыка мәктәбендә башлап җибәрә. 1973-1976 елларда гаиләсе белән Минзәләгә күчеп киләләр. Икесе дә зур иҗат дөньясында кайный башлыйлар. Без анда конкурслар ясадык. Бүтән район конкурслары, талантларны эзләп табырга тырыштык, һәм без аларны таптык. Шулай итеп без оештырдык халык уен кораллары ансамбле. И Сабантуй иртәсе дигән музыкаль композиция ясап, без аны алпардык Казанга, язылдык, һәм ул бүгенге көнгә чаклы алтын фондта саклана. Минзәләдә без театр белән бергә эшләдек.
Шул хәтле иҗатка бирелгән булганбыз, хәтта улыбызны үзебез балалар бакчасыннан елына нибары 19 тапкыр гына алганбыз диялар хатирәләрен яңартып. Бәлки Минзәләдә төпләнгән дә булыр идек ди Әхмәтшиннар. Фатир бирелми. Ул мәсьәләне чишүгә бары тик Мамадыш районына күчеп китеп кенә ирешәләр. Биредә Вәсим әфәнде балалар музыка мәктәбенә укытучы булып урнаша, Осия ханым клуб мөдире итеп билгеләнә. Әхмәтшиннар тарафыннан донлыклы Нухрат вокаль-инструменталь ансамбленә нигез салына. Мамадыш безне якты йөз белән каршы алды диялар. Ансамбль өчен кирәк җиһазлар да алына, райком комсомолы костюмнар тектерергә акчаны үзе бирә. Артистларга килгәндә алар төрле һөнәр кешеләре. Соңрак профессионаллар да килеп кушыла. Дөнья гиздегенде Болгарияга бардык. Мәскәү телевидениесына барырга туры килде. Аннан соң Тюмень өлкәсе буенча рельс биткәнче агит поезд цикавылы кысайым. Молодогвардеец дигән поезд белән 1 ай гастрольдә йөрдек. Ханты-Мансийский округ барып, рельс биткәч борылып кайттык инде сонда. Көненә 3 концерт. Мамадышта 8 ел яшыялар. Әхмәтшиннарны Чаллы шәһәренә милли мәдәниятне күтәрергә чакырып алалар. Вәсим Әхмәтшин 3-нче балалар музыка мәктәбендә укытучы булып эшли. 1999-2000 елларда 13-нче Татар сәнгать мәктәбе директоры, аннан Тукай районындагы 3-нче музыка мәктәбендә җитәкче була. Иҗатында яңа этапка килеп керә. Мин чыннан да менә Чаллыга килгәч, монда Фаил Ибрагимов дигән режиссер белән танышып, ул инде монда театр ачып маташа. Без аның белән аннан соң Минзәлә театрына бардык. Анда Исалуның ние барны иң беренче яздың син. Фаил Шафигуллин әсәре буенча. Менә минем беренче язган спектаклем шушы Минзәлә театрына булды. Профессиональ театрларга инде. Аннан соң инде менә Гошыклар тавы булды менә. Аннары минем Әлмәт театры белән дә эшләп алдык без. Аннан соң Оренбургка барып, Оренбургта да бүгенге чаклы бер 5-6 спектакльгә язылгандыр инде анда. Вәсим Әхмәтшин татарчада яхшы бел дәреслеге өчен фоны хрестоматия төзүче төркем җитәкчесе дә була. Осия Әхмәтшин режиссеры. Әлеге хезмәтне 5 ел дәвамында башкарып чыгалар. Хәзер инде икесе дә лаеклы ялда, ләкин иҗаттан туктап торган юк диялар. Вәсим Әхмәтшин 70 яшьлек юбилеена әзерләнә. 350ләп җыры тупланган китабын бастырырга ниятли. Менә хәзер 3 оныгыбыз бар, тагыймы, Казанда яшәп яталар. Без аларны рәхәтләнеп барып сөеп кайтабыз. Менә бер эшебез безнең бар һәрвакыт. 2 ул тәрбияләп үстергән алар. Олы уллары Эдуард Америкада саксофончы, хәзер Хьюстон джаз оркестрында уйный. Кешеләре Айдар да музыкант, композитор. Буыннар чылбыры дәвам итә. Гөлия Садыкова, Татарлар, Чаллы шәһәре. Бүгенгә менә шулар. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бездән аерылмагыз. Сау булыгыз.